Аңгыш капитал булырга тиештир. Менә син нәрсәгә таянасың дип әйтик. Ну, беренчедән мин аларга җырлар табам. Җырлар табам. Җырлар тапкач, менә шул җырларны тырышабыз бөтен социаль челтәрләрдә, ниләрдә таратырга. Икенчедән, син ничек матур җырласаң да, син үзеңне сәхнәдә тота алмасаң, син беркемгә дә кирәк түгел. Бик күп бетерәләр. Бик күп матур җырлаучы кешеләр. Ну, үзеннән шуңа күрә мин аларны авыллар буенча зур сәхнә, миңа әйтәләр, тегене зур сәхнәгә күтәрергә кирәк. Юк. Кичкенә сәхнәдә, авылда булырга тиеш. Зур сәхнәдә тәҗрибә туплый, йөреп, гастрольләргә. Зур сәхнәдә син халыкны күрмисең. Анда караңгы күбрәк чакта, анда халык күренмәй. Сәхнә белән зал арасы, утыргычлар арасы ерак. Ерак, анда син халыкны күрмисең, син караңгыга җырлыйсың. Син күрмисең. Авылларда, кайсы авылларда кешеләр сәхнәгә менеп утыралар. Менә син алар күрәләр, ничек син җырлыйсың, ничек син үзеңне тотасың сәхнәдә. Менә шундый тигене. Янә тамашачы белән ике арада менә бу аралашу бара. Бара. Вот алар шуны менә туплыйлар, тәҗрибә туплыйлар, өйрәнәләр. Менә шуны мин бирәм аларга. Аннары алар бит кая эшли башлыйлар. Алар менә мин алар белән эшли башлыйм студент чагыннан. Алар күпмедер эшлибез, 3 ел, 5 ел эшләгән бар. Алар эшли башлыйлар. Аларның акчалары килеп чыга башлый. Менә шул акчаны син синең миллион акчаң булса да, син белмәсәң кайда ул акчаны тыгырга, дөрес итеп кулланырга, син ул акчаны бушка гына шалт кертәсең дә бетерәсең. Бетә ул синең акчаң. Ул акчаны кирәк дөрес итеп кулланырга, дөрес итеп кертергә, табырга, кайда менә бар классика җырлаган кешеләр, бар эстрада җырлаган кешеләр. Эстрада җырлаган кешеләр бер каналга бирергә, классиканы икенче каналга бирергә кирәк. Менә канал дигән